Дуслар, сәлам. Җегетләргә чәй эчәргә дип печенье кибетенә кергән идем, тәм-төмне сатырган. Бер апа әйтә, син дә Ризатка охшаган ди. Юк, мәйтәм, бөтен кеше шуңа ошата дип мәсәлән сөйләдем дә. Әй, мин аларны яратмыйм, дип сөйләп китте. Нинди җырчыга ошатасыз дисез? Ирле хатынлы бар бит әле. Ризатмы, Ризатмы, кайсысы исеме. Гел сикереп-сикереп җырлыйлар алар. Менә копия шуңа ошаган. Рамазанов бар. Әйе, шулар. Гел шуларга ошаган. Шуңа гел нык менә копия шуңа карап тордым да, мәйтәм, әйтсәм инде неудобно. Мин яратмыйм аларны. Алар гел шул бер-берсен ярату турында сикереп-сикереп җырлыйлар теге мәгънәле матур җырлар. Ә парлы җырчылардан тагын кемнәрне яратасыз? Җырчылардан? Әй, парлы, парлы. Теге бик концерт караган вакытта юк инде, теге кайсы. Менә шул теге тормыш турында моңлырак, болар гел сикерәләр, сикерәләр. Анда мин теге кайсылары болай, мин аларның исемнәрен дә белеп бетермим инде, тик карарга да вакыт юк. Эштән чабасың, тагын кайтасың. Сезгә җанлы җырлар ошый инде. Да, бу бер-берсен яраталар, ярата шуны Җырлыйлар, җырлыйлар, бер-берсенә карап, сикереп, сикереп. Минем әни дә аларны яратмый. Мин аларны яратмыйм тоже. Шул Рамазановларны. Ярай, исән-сау эшләгез, сатуларыгыз яхшы барсын, яме? Хәзер мин моны телефонга яздырдым, видеога куям. Безнең концертта булган, ну, теге яратса яратмаса да мәҗбүр итеп булмый кешене. Һәр кеше үзенең яраткан тамашачы, тыңлаучысы бар. Менә ике билет алдым. Ә апаны чакырып карыйм әле концертка. Килеп фикере үзгәрмәс микән дигән фикердә. Ничек хәлләрегез, апа, тагын бер тапкыр? Ни? Бүген кич белән сез буш бит, име? Сәгать 7-дә. Юк. Сәгать 7-дә. Нишләп? Кайтам арып. Каядыр чакырмакчы була мине. Әйе. Концертка. Әйе. Юк, арып кайтам. Әйдә, ошаса бер сәгатең утыр. Кайда чакырасыз? Тормышта нәрсәне гел татып карарга кирәк диләр бит инде теге. Күрмәгәнне күрәсе килә, күргәннән качасы килә дип. Син хотя бы сәгать ярымың утырып кара. Әгәр дә ошый икән, утырасың, ошамый икән, кайтып китәсең. Сәгать ярымда бер нәрсә булмый. Юк, ана тегендә кызлар бар бит. Юк, только сез килсәгез генә. Юк. Яхшы урыннар кыйммәтле. Анда ничәдер? Өч-дүрт урын. Юк, мин анда килмим бүтән кешегә шулар. Әйтәм бит. Шул әйтәм бит. Юк, бармыйм чынлап. Ана тегендә кызларга бир. Юк, мин именно сезгә бирәсем килә. Юк, бармыйм. Ничек? Мин, мин яратмыйм, менә ничә тием соң яратмаган кешегә. Юк, сез барып карагыз. Шул әйтәм, шул ашагансыз дип кит әле моннан. Әйтәм, шул ашаган дип төшермә мине. Ой, әкият кызык булды бу. Качты апа.